Исәннәрмесез, сез татар дөньясының милли байлыгы булган Яңа гасыр телеканалын карыйсыз. Эфирда сөйләшергә вакыт тапшыруы. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә бик күркәм кунак бар. Гаилә мәчетенең имам хатибы, Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының беренче урынбасары, 4 бала әтисе, гаилә башлыгы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Бик зур рәхмәт чакыруны кабул итеп килүегез өчен. Бик шатбыз без сезне күрергә. Алейкум ассалам, Алла тиле разый булсын. Ничек сезнең хәлләрегез? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә бездә бит инде хәзер гаилә елы, сезнең мәчетегез дә бик матур, шундый гаилә мәчете дип атала. Һәм хәзер инде шул мәчеттән башламасак сүзне, урынлы булмаса, генә сөйләп китсәгез иде гаилә мәчете турында. Алланың рәхмәте белән безгә, мәчетебезгә инде 10 ел. Алла тиле разый булсын, беренче хәзрәтеннән, хатип хәзрәттән, кем сәбәпчесе дә булган, кем ул мәчетне салган, һәм менә ул карт баба иде. Шушы 10 ел элек мәчетне ачканда мин анда килеп имам хатип булдым, Алланың рәхмәте белән, һәм исеменә туры килсен дип, менә шушы 10 ел дәвамында без гаиләләр белән эшләргә тырышабыз. Чөнки гаилә бит ул бәләкәй баласы да, ак яулыклы әбисе дә, ак сакаллы бабайы да, ул бөтенесе гаилә. Хәзер сезгә игътибар да зуррактыр инде, чөнки хәзер бит инде без гаилә кыйммәтләренә яңадан ниһаять менә әйләнеп кайттык, игътибар бирә башладык. Һәм сезнең мәчеттә Адәм белән Хава дип аталган шундый проект дисәм, ничек дөрес әйтергә икән аны. Һәм гомумән монда гаиләләр киләме, нәрсә дип килә, нинди борчулары, нинди шатлыклары белән килә, әзгенә шуның турында сөйләсәгез иде. Гаиләне бит булдыргач, шушы гаиләне әле сакларга кирәк. Сакларга кирәк һәм бик күп парлар, хәтта яшь парларда, хәтта анда 20-шәр, 30-шар яшәгән парлар да килеп, хәзрәт, менә нишләргә дип, шушы мизгелгә килеп җиттек дип, һәм әлбәттә килеп әйтү, аның өчен дә дәрт кирәк. Кайбер кеше уяла, хәтта шалтыратканда да уялып шалтырата. Алланың рәхмәте белән без федераль номерын ачтык, аноним. Менә кем хәтта килеп булмаса, уялса, ул шалтыратып сорауларын бирә ала. Һәм ул бушлай. Нинди телләрдә? Аллага шөкер, төрле телләрдә. Чөнки бөтен федераль номер булгач, бөтен Россиядән шалтыраталар. Шунда безнең психологларыбыз бар, имамнарыбыз бар, кирәк икән. Анда шалтыраткач аны робот каршы ала. Психолог белән аралашырга телимме, мулла белән аралашырга телимме, һәм үз сорауларын бирәләр. Бүген Чечнядан шалтыраталар. Хәзрәт, менә без бит шушы аерылу нәрсәдә нишләргә дип, мин гомумән чеченнәрдә юк дип уйлаган идем. Чеченнәрдә дә бар икән, менә хәтта үзебезнең милләт кешеләребездә шул ук вакытта бөтен Россиядән дә шалтыратучылар бар. Менә танышу, кавышу үзәге турында шулай әйтеп китсәгез иде. Ягъни менә телевизор каршында утыра ди безнең бер әле үзенең икенче яртысын очратмаган кеше, димәк, ул нәрсә эшләргә тиеш, ул шалтырата һәм әйтә, менә миңа шундый яшь, мин үземә ир эзлим, я булмаса мин ир-ат үземә хатын эзлим. Ничегрәк бу процесс бара? Кулына телефон ала. Шунда гаилә мәчете дип җыя. Гаилә мәчетенең телефоны чыга, шунда шалтыратып, менә шушы таныштыру үзәге кирәк иде һәм аны хуҗабикә белән таташтыралар. Ул хуҗабикә белән вакыты турында, качан килә ала, анкетаны тутырырга нитәргә кирәк дип, шуны хәл итеп була. Шуңа күрә Аллага шөкер, хәзерге заманда бит кулыбызда телефон булгач, ул менә шул телефонда бөтен китапларда, шушы да бөтен телефоннарда шалтыратсыннар, килсеннәр, әлбәттә без ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм күпме әлеге хезмәт? Без әлбәттә аны әзрәк түләүне дә куйдык. Нәрсәдән, чөнки анда анкета, анда шул кешенең эше. Аны бит кемдер эшләп барырга тиеш. Алланың рәхмәте белән һәм бушлай булгач, анырга игътибара да шундый гына. Кадере булмый. Нәрсәгә бармыйм инде бүген, иртәгә барырмын, башка көнне барырмын дип, онытырмын дип. Әзгенә акчасын түләгәч, шушы суммасы булса да, анырга аны ничектер югалту авыррак һәм ул барыйм әле түләдем бит дип шакыра. Әзгенә хакын без куйдык, Алланың рәхмәте белән килсеннәр, иншалла Алла тәала ярдәм бирсен. Әлбәттә, бөтенләй теге хәзрәт эшем дә юк, мин мискин инде, иләнәсе килә. Әлбәттә, ул кардәшләребезгә без әзрәк вагаз укыйбыз. Ярар, таптык, иләндең, шунда никахны уздырырга, ашатырга, мәхерне түләргә, ул бит әзме күпме синең акчаң булырга тиеш, шуңа күрә син баштан эшне тап. Әлбәттә, әмма гаиләне тотарлык бул, аннары әлбәттә без ярдәм итәргә тырышабыз. Яны турында уйла.
Türlü kişi var mı? Ne gajep? Sizin meşte şulay xayriya fondida işledi bilen. Allah'ın rahmeti bilen biz türlü şeylerde miterge tırışabız. Çünkü bana en birinci biz şu garip bağlarını qaraytırgan özek bilen tanıştık. Aprel özegi. Qoya ay sayın yeri başladık. Şu tuğan günü deyip nitip bağlarga ezme köpme kuştenaj birip. Şunda elbette bağlar şatlana. Lakin ol yerdem deyip göz aldığımızda tırmay. Hem şundan sonra şuna jitekli tırgan, şu yuvalışına jitekli tırgan bizden hocabikimiz. Hazreti ayda biz azrak başkaça şu ay sayın nitetirgan akşanı biz bir realni proyektlarga, realni aybir alırga deyip hem buna azrak şunu bilen şugullanamiz. Allah Taala razı bolsun. Ecr savaplarını bersin. Çünkü biz meşet biz özümüz gene bir narsa buldura almayız. Ana yerdem etüşe kardeşlerimizge rahmet. Mesela Allah Taala razı bolsun. Bir gaile onların ballары big belekay sırokta tuğa. Hem şuşuluk bizden irqabada mesela şu balаны qaraytırgan aybirler big iski bulgan iken ol kelip hazret nişlim yerdem eterge kerak deb temeydagi izlagiz tabig'iz ko'p nishik sotib olik nitik hem ul Allah Taala razı bolsun o'zi ignashi bo'lib mana bizning fond aşağı tabib şunu Germaniyadan hali yobiq bo'lmagan sotib olg'ach bütün yo'llarini yopdilar biz alla nishik şu aparatlarni keltirib mana Allah Taala razı bolsun irqabiga bo'la ketgan edik. Allah Taala inshaalloh razı bolsun ajr savoblaring bo'lsin bersin şu belekay soklarda tug'an bolalar da isen bolsun ya Rabbi. Ko'p sog'ayning qamaran saqlab qolarga mumkin. Allah razı olsun. Allah sizga yordam bilan. Mana g'oyla shishmasi degan shishmagizda bor bu deb eshitganim Siz bor. bizning turda butun narsa bilasiz ekan. Bitta ishim shunday, jurnalist bo'lash. G'oyla bo'lg'ach, g'oyla ishda bo'lg'ach, ul bit bor bir turli millat kishilar ham biz azinada turg'ach, onda büyük iler onda tatar gana musulman gana yaşamay, boshqa millat kishilarda yashay. Hem biz şu proyektni onlara bizden iğrenip onu ko'p masjidlarda şişmelerini açtılar Allah'a şükür. Biz gedislarını çağırıp onlar tekşirdiler. Sunu alıp onu da tekşirdik. Hem bir yaxşı su bulup çıktı. Şu skvajını yasap binalarını koyup tilegen kişiler elhamdülillah milletke qaramasdan, dinge qaramasdan meşitten suların alalar. Allah Taala inşallah kabul kılsın. Sizning bitali muzeyda ishlab kelaymi? Ol muzeydan indir unikal aybirlar bor deb bilamanmi? Ol muzeyga yuraymi? Men qiziqsinovi bormi xalqning? Hozir bitinde biz mana shuni kirib ketdik. Bütün narsa gadjetlarda, bütün narsa internetda mana tiri aralashuv bek eski bu hozir bizning turmushda. Sizning aşağıda kardeşlerimizden sorayız. Çünkü anda türlü yönelişler elbette eski kitaplar, eski şemailler de getirseler bular. Lakin türlü tilge tercüme etken Kur'an kitabı. Mesela birer yerge yol iterge barsanız, şu tilde bir Kur'an kitabı var. Onu bizge kuştana kitap getirsek, şu muzeyde biz onu saklarız. Hem türlü millet tübeteyler, Allah'ın rahmeti bilen, hatta Yahudilerin de tübeteylerin kitablarını onu da taptak buldurduk. O da bizim meştemizde var. Nindi millet kişi bulmasın, ol bir her bir millette tübeteyi var iken, şuna kursunlar. Hem de mesela Türkmenlik, basa Yahudilik, basa kimlik iken deyip şulay halkımız iğrensen bilsin. Ondan sonra bu birleştirişi faktör değil mi? Dostlukka öndəvşi faktör, birden bulurğa öndəvşi şunday motor faktorlarının birisi. Demək, hörmətli tamaşaçılar, Hazretinin sözlərin başığızğa, көңілігізге salıb qoyub, şunday motor işte sizdə qoşula alasınız, değil mi? Məndə kim tili şul kili ala. Sizin bilən şulay g'oyla temasına qoyduq, sizin özünüzün g'oyləgiz turunda sırası kili. Biz biləbiz, siz ko'p bolalı eti statusunda azrak tanıştırsağız idi özünüzün g'oyləgiz bilan, iptaşigiz bilan, bolalarınız bilan. Allah'ın rahmeti bilen, Allah Teala bereketin bilsin. Elhamdülillah bizde 4 bala. Rabbimiz Subhanahu ve Teala tan balaların bilsin inşallah. Şulay deyip dua kılabız. En ala kızımız Aliye Petkollejda okuy. İnşallah bu yıl Petkollejda bitire. Yani gajab okutuşu bulmayayım diye. Tağın okurga varam diye. Kızım okuyup bitirdi. Onları özün korarsın. İnşallah Allah Teala hayırlı ömürlerin bilsin, hayırlı tırmış iptaşların bilsin. İnşallah Allah'a da köp balalı aile bulsunlar idi. Ya Rabbim bizge anıkların getirsinler. Siz basım yasamısınız?
Юк, юк. Ну, кайбер вакыт әйтәм инде, кызым, уйларга вакыттыр. 20 яшь бит инде, әме. Ул әйтем бар бит, теге хатын кыз бала бит ул кунак. Менә аны үстергәч, әлбәттә ул өебездән китә. Без аны аңлыйбыз, без анарга авыр булса да без әзер. Иншалла, Алла Тәала хәерле, бәрәкәтле тормышларын бирсен. Аннары малай Әхмәт, Алла Тәала кабул кылсын, әҗр савапларын бирсен. Әлхәмдүлилләh, менә быел егыларын бирәләр. Иншалла табиблыкка керермен дип, укырга дип ниятли. Алла Тәала анарга да исән саулык биреп, яхшы гына укып бетергә, яхшы табиб булырга насыйп итсен. Чөнки ул бала нәкъ шушы безнең кайгылы класста без булдык бит. Шунда Әлхәмдүлилләh, без рәхмәтле Раббыбыз Аллага, чөнки Әхмәт ул бит 7 классташын җирләде. Шушы класста вафат булган, күз алдында вафат булганнар үзе исән калып, чәчләр агарган әлбәттә. Бәлки шулардандыр инде менә шушы тип ягына барырмын дип, чөнки аннан исән калгач ан бер сүзе булган иде. Шушы табиблар иртәрәк килсә, бәлки балалар, күбрәк балалар исән калыр иде дип. Аннары менә Алланың рәхмәте белән Әмин, ул 6-нчы сыйныфта укый, аннары Али улым, ул 3-нчы сыйныфта укый. Менә шушы 3 балай, бер кыз, Алла Тәала аларга хәерле гомерләрне, бәхетле тормышларын насыйп итсен. Менә бу 75-нче гимназиядә булган хәлләр турында тагын аерымда тукталырмын дип уйлаган идем мин. Менә классташларын җирләтте дисез, гомумән бу шундый зур стресс кеше өчен, бала өчен бигрәк тә зур дөрелеме. Менә сезнең балагыз ничек кичерде? Һәм менә шундый авыр хәлдә калган очракта балага ничек ярдәм итәргә? Нәрсә турында сөйләргә? Ничек аны тынычландырырга? Менә сезнең үзегез әлеге авыр ситуацияны үткән кеше буларак әз генә аңлатма бирсәгез иде. Чөнки ул бит инде Казанны гына түгел, гомумән бөтен дөньяны, бөтен әтиянинең йөрәген дер селкеткән вакыйга булды. Гомумән без аны искә алырга тырышмыйбыз, чөнки бер шулай ашаганда ничектер искә алдык, һәм олы улым, чөнки анда бит олы улым булган иде, һәм уртанчы малай. Уртанчы малайга бит ул тәрәзәдән атып эләккән, алар урамда иделәр, физкультура дәресендә. Һәм аның шушы берсе тәннән чыкты инде, икесе тәндә калган. Менә алар белән ничектер шуны искә алгач, Әхмәт әйтте, әтим, мин аны онытырга тырышам, дисез гел искә төшерәсез. Шуңа күрә бәлки аны искә алмыйча, нитмичә, үзе теле икән, үзе сөйләсен. Үзе теләми икән, без әти, әниләр, туганнар, якыннар буларак, гомумән җәмгыять буларак, бәлки аларга аны искә төшермик. Искә төшермик, менә шулук әти, әниләр белән дә уйлашып, безнең класс бит, һәм без нәкъ шушы мәчетебез янында истәлекле такта куйдык, кая менә укытучыларның да, балаларның да исемнәрен язып, һәм шунда аста шундай сүзләрне яздык, җир йөзендә йөрүче, шушы сүзләрне укучы, без дә сез шикелле планнар корый идек, без дә сез шикелле хыяллана идек, ләкин без киттек. Сез әле бу дөньяда, шуңа күрә безнең өчен дуа кылыгыз, һәм үзегез өчен дип, менә шундый мәгънәле сүзләрне яздык, һәм бу безнең өчен зур дәрес. Чөнки менә иртән балаңны җибәрәсең дә, ул кайтмаска мөмкин. Шуңа күрә балаларны яратыйк, балаларга әлбәттә дус булыйк, балалар белән күбрәк аралашыйк. Чөнки без дә, хәзрәтләр дә, сез дә, без гел эштә, менә гаиләгә, балаларга вакыт җитми, һәм Алла Тәала шуны белән зур дәрес күрсәтә. Менә шушы вакытын ул дөньясы да бетми, ул эштә бетми, без беткәч тә бетми, ләкин яныбызда шушы балаларыбыз, менә алар бәләкәй чагында без аларга мәхәббәтләрен биреп, вакытын табып, бәлки кайдыр әзрәк эшкә зыян итеп, бәлки менә шушы балаларга без әһәмиятен, вакытын тапшырыйк. Һәм аннан соң бит әле аның әҗере дә динчә булмаса да бала банк тиләр бит инде, күпме саласың, шуның хәтлек кире кайта дип. Шуңа күрә Әлбәттә. Бушка әрәм итмәскә иде ул балаларга тапшыра торган вакытны. Шуңа күрә мәхәббәтен әзрәк салсак, аннары без картайгач безгә дә мәхәббәт әзрәк булыр. Менә ничә яшьтә инде дини тәрбия турында ныклап сөйләшә башларга кирәк. Менә сез әйтеп үттегез, әкиятләр укыганда аңлатам дип, димәк, бу бик бәләкәйдән башланырга тиеш. Әкрен-әкрен яшенә карап, балага инде шундый дини тәрбия турында әзрәк аңлата башларга кирәк, әйме?
bir elek zamanlarda bir zur Hazret yanına bir yeşkine etik ile malayı tuğan, şadlana Hazretti, benim balam tuğan, onlarga nek şulay qaşan terbiye bire başlayayım iken deyip, şunda şu akıllı Hazret, bir zor dereceli şeyh nersedi, şimdi oğlum indi 9 aygasın kaldın. Şuna eli bala, eninin yürek aslında, ol bütün nerseni öyrene. Әти әни белән ничек аралаша, нинди сүзләр бер-берсенә әйтә. Менә ул вакытта да менә шушы тәрбия. Чөнки без аны ул әле ята гына ишетми, аңламый, нитми дип, ишетә, аңлый, сөйләшмәсә дә ул бөтенесен менә үз өстенә дәрес итеп ала. Әнинең йөрәк астында вакытта инде баланы тәрбияли башларга кирәк. Дөресрәге үзеңне тәрбияли башларга кирәк. Ирләрегезгә ул вакытта бик ачуланмагыз. Теге кышкыны арбуз сырагач, арбузны таба алмаса ярар дип әйтегез. Тырышып карарга кирәк. Йөрәк астында кеше кадәр кеше йөрткәндә карбузны таба алмагач ничек ачу килмәсен инде хәзрәт. Сез дә безне аңласагыз иде. Тормышны җитди матур төсләрендә күрергә Омикрон клиникасы ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары. Омикрон клиникасы Казанда Зинина бер адресы буенча урнашкан. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Менә гомумән хәзер бит инде дин күп хатынлыкны тыймый дигән ниндидер бер модага әйләнеп бара дип әйтимме соң инде, андый тәгълиматта яшәми түгел. Сезнең моңа гомумән карашыгыз ничек? Ул безгә ирләр өчен ул теге тагын күбрәк, тагын зуррак үзең өстенә аласың. Менә шуны нитәргә кирәк. Яшьләр шушы сорау белән килгәч, мин гел сорыйм синең бездә әби диләр инде, тёшчыны. Синең әйтәм, әбиең бармы? Бар ди. Менә әйтәм, икәү булыр. Синең бакчаң бармы? Бар. Менә 2 бакча булыр. Кибеткә йөрисеңме? Ашамлык алырга нитәргә, менә 2 тапкыр күбрәк йөрерсең. Күлмәк, яулык аласыңмы? Алам. Менә тагын күбрәк, 2 ләтә күбрәк, 3 ләтә, 4 ләтә күбрәк алырсың дип. Менә кеше анарга әзер булырга тиеш. Чөнки кайчан җиңел генә әзрәк торып карыйк, хәзрәткә барырбыз да, хәзрәт никахны укыр да, әти әни белмәсен, беркем белмәсен. Менә ул шулык әти әни аннары белер бит. Менә шушы әти әни үпкәләр бит. Бу безне дә никахка чакырмадылар. Әти әни бит алар әллә кайларга Марска китмиләр, күчмиләр. Алар бу дөньяда бәбине тапкач ин беренче кемгә? Әнием, әтием ярдәм ит, булыш, карап булмасмы, ничек микән, ничек моны терергә, ничек гафу күтен сөртергә, башка нәрсәләр. Менә шушы яшьләргә әзрәк әти әлләрен хөрмәт итсеннәр, уйласыннар, фикерләсеннәр, бәдди ягыннан. Аллаһ Тәала гомумән менә бөтен яклап гаделле булмасаң, берәү дип Аллаһ Тәала әмер итә. Безнең инде җәмгыятьтә әлбәттә ул теге ЗАГС кануннары буенча карасак, әлбәттә бездә бер хатынлык һәм Аллаһ Тәала иншалла хәерлесен бирсен. Менә сезгә мөрәҗәгать итүчеләр арасында бармы андый кешеләр? Күп хатынлы тормыш белән яши торган. Менә алар 2 төрле. Бар зур абзыйлар. Хәзрәт, син бит безгә әйтәсең, зина ярамый никахсыз торырга. Син беләсең бит инде менә без килик әле безгә никахны укып, тиз генә укып нитәрсең. Мин әйтәм юк. Нишләп хәзрәт? Без сиңа мәчеткә ярдәм итәбез. Син әйтәм чөнки апа белер. Кем укыды, аны да белер. Аннары минем башымны зәр. Hem şokura min uqamam. Гафу. Шакыр монда әзрәк. Апаның белүе беренче шарт түгелме соң анда? Ул шарт булып тормый, но ул әдәп. Әхлак, ну ничек инде син? Ул бит китми, ул бит синең хатының. Хәл син икенче хатынны, өченче. Алар бит барыбер бер-берсен танырлар, бер-берсен ис буенча танырлар. Синдә кемдер бар дип. Менә әлбәттә ул мәсьәлә бик шундый бик авыр мәсьәлә һәм яшьләребез, егетләребез, абзыйларыбыз уйласын. İkinci tür kimler mesela balağa uzalmay. Hazret әйе бар, әйе biz сөйләштек, әйе bütün esemine balağa uzalmay, başka нәрсәләр. Мин аны яратам, мин аны белән аерылырга теләмим, ләкин менә шулай дөнья шулай дип, ул вакытта әлбәттә авыр булса да, bütün риза булса да, без мәҗбүр укырга, Аллаһның рәхмәте белән шулай. Андый гаиләнең менә безнең шартларда Безнең заманча тормышыбызда киләчәге бармы соң андый гаиләләрнең?
Аны һәрбер киләчәк ул бит Алладан. Һәрбер киләчәк бит ул Алладан. Менә ул мәсьәлә белән, аерылу мәсьәлә белән бит күбрәк безгә имамнарга, аннары казыйларга киләләр. Һәм шунда әлбәттә ул күбесенчә ирнең сабырлыгындандыр. Менә шул ук менә хәзер бит талаклар да күбәйгән, ниткән. Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәала безне төрлечә яратты бит. Хатын кызны ул баштан хис, әмма уйлау, нәрсәләр, ул баштан ашуланып ала, җылап ала, аннары нишләп шуны әйттем микән дип уйлый. Ирләр бит Аллаһ Тәала аны ниткән баштан уй, фикер, кара әле бу миңа яратам да дип әйтми, чөнки ул бөтен эшне эшли, шуны белән яратам дип күрсәтә. Хатын кызга бит аның эмоциональ кирәк, нитәргә кирәк. Менә шуңа күрә күбрәк ирдән тора. Хәтта хатыны ачуланса да, акырса да, нитсә дә, ир сабыр икән, ир шушы талак дигән сүзен әйтми икән, ул гаиләнең киләчәге бар. Әгәр дә хәтта бер хатын булып та аның сабырлыгы юк, менә ул мине хөрмәт итми, ул нитми дип, ул вакытта әлбәттә ул гаиләнең киләчәге юк. Һәм без статистик нигездән күрәбез бит, аны ЗАГС тарафыннан безгә бик куркыныч саннарны күрсәтәләр. Бездә Россиядә бит инде гомумән әйтәләр, гаилә хатын-кызның сабырлыгы күпмегә җитә, шуның кадәр саклана дип. Әлбәттә, әлбәттә. Сез аңа белән килешәсезме? Килешәм, чөнки хатын-кыз ул муен бит хикмәтле булса, ничек тели башын шулай бара, хәтта гомумән гади әйберләр бит. Менә ирен каршы алау, әлбәттә ул да арыган, ул да эштән кайткан, әзрәк масканы киеп, җаным кайттыңмы дип, шушы иргә җитә бит бер-ике сүз, ул бит бер-ике матур сүз ишетсә, ул дөньяны әйләндерә. Кайттыңмы дисә, әлбәттә ирләр ачуланыр, һәм ир ачулангач хатыны да ачуланырга мөмкин. Менә бу сорау алдагысына охшаш булыр инде, сез менә никахлар укыйсыз, никах ул кеше тормышында шундый матур, мөһим вакыйгаймы, ләкин күпмедер вакыт үткәннән соң инде никах таркала, я булмаса кешеләр озак еллар яшиләр, һәм читтән карап торганда бик матур, бик бәхетле пар кебек, һәм кайбер кешенең мәсәлән аерылганын ишеткәчтен, ничектер бик сәер дә булып китә, бер дә аерылмас, бик бәхетле кебек булган кешеләр. Ничек уйлыйсыз, әлегә аерылышуларның сәбәбенең нигезе булып нәрсә тора икән? Яшь очракта да, инде тормыш үткән очракта да. Беренчедән, бәлки безгә ничектер без шәһәрләрдә торсак та, менә әти, әниләребез дә якынрак булсын иде. Бер төбе астында булмаса да, бәлки хәзерге яңа технологиялар, теге телефон аша, әмма теге звонок, видеозвоноклар аша нишләтеп, менә әти, әниләр безнең тормышта күбрәк булсын. Күрәләр икән, кызым нәрсә булды, чөнки әни бит күрә. Әни, кызым нәрсә булды? Әйдә әле, һәм җылап әнигә күңелне бушатты да, җиңелрәк булып китте. Allah, kızım yarar. Нәрсә уйлыйсың? Әти дә шулай булмады. Әтиң дә шулай иде. Бабаң да шулай булган. Теге җылмаеп нитеп җиңелрәк. Менә шуңа күрә әти, әниләр күбрәк яшьләргә ярдәм итсеннәр. Теге без аралашабыз, айга бер кайтабыз, айга бер барабыз, айга бер ул әз. Менә телефон аша нитеп күбрәк итеп аралашсыннар. Әгәр дә шәһәрдә икән, якынрак, ешрак килсеннәр. Менә хәзерге әбиләребез бит, яшь әбиләр дип әйтикме, ничекме? Хәзрәт, нинди оныклар, мин әле эшлим, эшләргә кирәк. Менә ул эшли, шушы эш белән аның бабайы да ачулана, шушы эш белән аның балаларының да тормышлар юкка чыга. Бәлки менә аны үлчәүгә куйсаң, эшме, балаларның бәхетеме, бәлки балаларның бәхетен сайларга кирәктер. Ярар, пенсия алам, җитә, бабай, син дә аласың. Все, мин эштән китәм, күбрәк балаларга ярдәм итик әле, балаларын караштырыйк әле, нитик әле дип, шулай бәлки ярдәм итәргә. Шунда ук тагын бер зур әйбер без сөйләшмибез. Гомумән сөйләшмибез. Менә өйгә килдек, кочакладык, үптек, ни хәлләрең, яхшы, чәй эчтек. Все, берсе телефонда, берсе телевизорда. Сөйләшү юк. Менә шунда бәлки өйләребездә әзрәк Wi-Fi-ны сүндереп сөйләшергә. Җиңелрәк булай сөйләшергә икән, булай сөйләшсен. Ну сөйләшсеннәр, һәм ишетсеннәр.
һәм нәрсәдер ошамый икән, менә мин көн буе хәзрәт, мин көн буе шушы плитада, мин нитәм, ул килә, носкисын ташлаган, ниткән. Менә шунда да сез безнең ирләрне да аңлагыз. Носкины менә ишек төбендә ята икән, мин аны ташламадым, мин аны куйдым. Һәм киткәндә миңа җиңелрәк аннан алып кияргә. Сезнең күз алдында менә бит, әнә бар бит урыны, анда куйсын, нишләп монда куйну аларга җиңелрәк. Менә аның гаражына керсәгез дә, аның бөтен менә әйберләр кая алырга уңайрак шунда ята. Сезнеңчә бәлки ул дөрес ятмыйдыр, ләкин безнеңчә ирләрчә ул дөрес. Менә шул ук менә урындыкка штаннарын элеп куя, донорга җиңелрәк шулай. Ул бит шкафын ачырга кирәк, ул нәрсәсен алырга кирәк, нитәргә кирәк. Кисәдә бит әйберләр, шулай элгәч кисәдән бөтен әйберләр төшә. Ул безгә уңайсыз. Уңайсыз. Сез аларга ачуланасыз. Ул урындыкка элгәндә рәхәтләнеп, иртән кигәндә киткән. Сезгә ул авырлыкны китерә, менә ташлый, нитә дигән шикелле. Әйгер өчен ул менә хәзер әйләндереп шушы штаннарны элеп куйсаң, анда бит яра сезнең күлмәкләр озын. Бөтен кисәдә әйберләр, нәрсәләр сумочкада, бездә бит менә бөтен әйбер шунда. Бөтен тиеннәр дә нәрсә дә аннары төшә. Менә сөйләшергә, аралашырга нәрсәдер ошамый икән, шунда матурым, дустым, җаным, каралы, син менә чәй эчкәч миңа рәхмәт әйтмисең икән, ешрак миңа рәхмәтне әйтсәң, үпсәң, миңа рәхәтлерәк. Ирләргә дә менә сезнең аша әйтә торган, безнең менә сүз нормасы бар. Сүз нормасы бар. Мәсәлән, хатын кызлардан да төрлечә әйтелер. Кемдер 20 мең сүз ди, кемдер 18-16 мең сүз ди көненә, менә сезнеке. Ә бездә 3 мең. Менә без эштә икән, эштә ул укытучымы, кемме, анда кешеләр белән маркетолог, менеджермы, кемме аралаша икән, 3 меңне бетте, все, ул өйдә балык итеп утыра инде. Аның нормасы биткән. Соң бит без ул сез 3 мең безнеке 20 мең, без бит шул сезгә 3 меңне әйткәчтен сез аңламаганга күрә 20 меңне әйтергә мәҗбүр. Бәлки сез аңласагыз без дә 3 меңне генә әйтеп калырбыз. Ирләргә әйтә торган сүзләребез әзрәк өйгә калдырыгыз, өйгә кайткач хатыныгызга шушы матур сүзләрне күбрәк әйтегез. Гаилә гомуме ул бит ике якның да эше. Сез менә ират буларак хатын кызга йөклисез йөкләвендә бит, ләкин олга барыр өчен менә ике якта үзенең хезмәтен кертеп торырга тиеш. Йомшак әйтәм, ирләргә бүләк бирсеннәр, һәм сүзләрне әзрәк өйгә калдырсыннар, өйдә матур сүзләрен күбрәк әйтсеннәр. Рәхмәттән башлап. Ишеттегезме? Менә үземне кызыксындырган сорауны бирәсем килә. Менә мәсәлән, минем дәванием, Гайша дәвани, ул намазны укыйдыр һәм яулыкны менә мин бүген бәйләгән кебек итеп түгел, ә менә 4 чатлап аппак яулык, ул матур итеп бүтүкләнгән. Аны 4 чатлап бәйле иде, һәм ул әйтә иде, аңа әтисе әйтә торган булган инде, менә 4 чатлы яулыкның 4 чатына 4 фәрештән килеп кунар дип әйме. Һәм ул моңа шул кадәр ышана иде. Минем бабай мулла булган инде, ләкин ул заманда бит инде тыелган булган ул әйбере. Аны Хуман шул дингә хакимият тыйган сайын ул дингә өнди, авыз ачтыра, намазын укый дип төрмәгә ябыла да инде, кызганычка каршы кайтмый шул төрмәдә, дөньядан китә. Менә шул дин юлында барган килеш һәм дәвани бикеш аны искә ала иде безнең. Һәм менә аннан соң әйтә торган сүзе бар иде, иртән торгачтан башына 3 тапкыр бисмиллаһир-рахманир-рахим дип сипасаң үзеңне, димәк сиңа көннең начар кешеләрнең күзе төшмәй, ниндер начар әйберләр сине урап уза дип гомумән менә иртә торгачтан көн матур үтсен өчен нәрсә эшләргә кирәк. Менә гади генә һәркем иртән торып эшли ала торган әйбер. Һәм үзең нинди кыяфәттә булырга тиешсең? Фәтин беренчедән без яткан килеш бит, шунда уянып, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ничек дәванигә әйткән иде, 10 аяк белән басып, я Раббым, хәйле көннәр бир. Шундан соң пәйгамбәрбез безне өйрәтә, без бит барыбер керәбез юынырга. Иң беренчедән ди кулларыгызны юыгыз. Хәтта әле мәдрәфкә барганчы ниткәнче менә кердек. Иң беренче кулларыбызны юып, битләребезне, авызларыбызны, борыннарыбызны чайкадык. Аннары кулган белән икән, или хәзер биттеге кутоп иште. Шунда үз эшләребезне эшлибез, нитәбез, ашыйбыз, эчәбез, эшкә барабыз. Һәм эшкә бару алдыннан, менә хәтерләсәгез, ул сездә дә булгандыр, ишек өстендә аятел курси. Хәзерге яшьләр нәрсәгә аны әлләләр кирәкми дип, аның бит зур хикмәте, Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem нәрсә ди? Кем
Идән чыкканда шушы аятел курсины укыса, Аллаһ Тәала аларга тагын бер сакчы фәрештәне җибәрер. Бездә бит сакчы фәрештәләребез бар. Һәм тагын берне җибәрер ди, һәм ул өйгә кайтканчы шушы тагын фәрештәне саклап йөртер ди. Шуңа күрә менә идән чыкканда аятел курсиләрен укып эшкә барабыз. Менә шуны онытмыйк. Шуңа күрә һәрберебездә шамаил бар. Шушы шамаил шулай язылган икән. Хәзер бит безнең хәрефләр белән дә бар, аны ишек өстенә ябыштырып куйсагыз да шуны укып. Ләкин иртән бисмилла, аяк белән кулларыбызны, битләребезне, авызларыбызны, борыннарыбызны чәйкибез, аннан соң бөтен эшләребезне эшлибез. Менә мәсәлән, яулык бәйләү дигәне, менә минем хәзер күрәм, баламның сыйныфташлары арасында яулык бәйләгән кызлар инде бар име күренә башлады. Менә мин мәктәптә укыганда андый күренеш гомумән юк иде. Гомумән менә бу балаларның яулык бәйләү, балага дини тәрбия бирүгә әйләнеп кайтабыз инде без яңадан. Кайчан башларга кирәк? Гомумән көтәргә кирәкме? Бала үзе сорарга тиешме? Әллә инде әтиәни тәкъдим итәргә тиешме? Менә бу әйберне. Гомумән, мәсәлән, үзебезнең гаиләгә кайтсак, Әлия кызыбыз әлбәттә дин ягыннан бәлигатькә җиткәч, ягъни күрен вакыты булгач, шул вакыттан ул яулыкны бәйләргә тиеш. Шит ирләр алдында. Кызыбыз хәзер беренче сыйныфка барырга тиеш, һәм аның мәктәп формасын, шушы мәктәп формасы белән ак яулыкны иткән иде. Чөнки барыбер аннары үскәч, ул яулыкны кияр. Мәктәптән кайта, ул сала, әле бит бәләкәй бала, уйный, нитә, урамда шулай уйный, мәктәпкә барганда нәкъ шул форматында киеп бара. Без үзебезчә аны җиңел дип күргән идек. Кемдер инде бала үскәч, аннары кызым инде вакытын килә, яулыкны сайла, нит дип кигәндә. Менә әбиегезгә кайтканда бит шушы 4 почмаклы аларда бит бу мәсәлән Совет чорында ул барыбер үзенчә булган иде. Әгәр Совет чорына хәтле карасак, безнең татар әбиләребездә 3 яулык булган. Берсе менә сездә шикелле бәйләделәр. Üstten менә 4 почмаклыны бәйләделәр. Һәм üstten теге уже шәлме нәрсәме теге олыракны, калынракны нитә иделәр, теге урамга. Шуклы, матур шундый. Менә 3 төрле булган иде. Шуңа күрә кайбер яшьләребез әйтә бит, элек шулай киенмидиләр, менә бит әбиләребез шулай киенә иде. Ул Совет чорында ул мисал булып тормый, чөнки менә бабайны да ниткәннәр бит, чөнки анда ярамый иде, нитә иделәр. Тыюлар күп булган. Күп булган. Менә балаларга кайтсак, менә мәктәптә һәрбер әти үзе карасын, әни белән үзе карасын. Әлбәттә, мәктәп формасына ул туры килсен. Чөнки менә кайбер вакыт безгә мәчеткә киләләр, зарланып, "Хәзрәт, безгә анда рөхсәт итмиләр." Без барыбер директорлар белән аралашабыз. Нәрсә булды, хәзрәт ди? Ул спортивный теге спорт киеме белән килә дә, яулыгын кып-кызылны бәйли дә, без әлбәттә әйтәбез, бездә мәсәлән анда шундый нормаларыбыз бар. Яулыгыз ак булсын дип шулай йөрегез, бездә ишетмиләр ди. Без бит киемә дип әйтмибез, без шул нормага туры килсен дип әйтәбез. Проблемага җиткергәнче башта уртага салып сөйләшергә кирәк. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер бик кулай бәядән яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинина бер адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Менә безнең көндәлек тормышта һәр даим чыгып торган ниндидер сораулар, алар дин белән бәйле инде. Мин аларны сезгә тиз генә бирәм, сез аларга тиз генә җаваплар әйтсәгез, миңа калса телевизор караучыларга да файдалы булыр иде дип инде уйлыйм мин. Кагыйдә буларак, хәзер әйтәләр бит инде лайфхак буларак кулланырга мөмкин булган сораулар. Ислам динендә фотога төшүне тыя, гомумән стеналарга, диварларга фотолар элүне тыя диләр. Бу чыннан да шулаймы? Фотога төшергә ярамый? Фото тыелмаган, фото төшергә ярый, ләкин аны менә элеп куярга ярамый. Ул альбомнарда, телефоннарда, аппаратларда булсын, төшергә ярый, элергә ярамый. Сакларга ярый. Сакларга кирәк һәм ул тарих, менә әби бабайларның теге иске өйләребезне, нигезләрне ул саклансын, булсын, чөнки балаларга күрсәтергә кирәк. Хәзрәт, менә соңгы арада социаль челтәрләрдә шундый роликлар күренә башлады. Гомумән, алар комментарийларда да еш бирелә. 3-сен, 7-сен, 40-ын,
укыту мәҗбүри түгел, иң мөһиме бер ел узгачтан ел ашын уздыру дип сезнең моңа мөнәсәбәтегезне беләсе килә. Гомумән, әлбәттә, бу безнең гореф гадәтебез. Әгәр дә без Коръән китабын ачсак, без анда 3-сен, 40-ын, 7-сен уздырыгыз дигән Алла Тәгаләнең әмерләрен таба алмыйбыз. Ләкин без әниебезне, әтиебезне, якыннарыбызны җирләгәч, аларга көндә укытсаң ул әз булыр. Чөнки алар безне үстергән, безгә тәрбия биргән, шуңа күрә безнең бабаларыбыз шушы 3-сен, 7-сен, 40-ын укытыгыз дигән. Чөнки дөнья белән без аны онытабыз, эштә чабабыз. Алар бит көтәләр. Да шулай, ул гадәтчә яшьләр арасыннан инде шундый сүз чыга, берәр китап укыйлар да, мин шушыларга ничек җавап бирәм? Менә синең дә, минем дә вакыт килгәч, синең дә, минең дә Алла бирсә юарлар, кәфенгә терерләр, җиназа укырлар, зиратка илтеп куярлар, яткырып ләхеткә салырлар, ябырлар, күмәрләр. Үзебез анда Алла каршында калырбыз. Шунда улыбыз да, кызыбыз да укытмый да, ашатмый да, нитмий да, шуннан без акырырбыз: кызым, улым, мин бит сиңа бөтенесен калдырдым, укыттым, ниттем, нишләп миңа укытмыйсың? Ләкин алар ишетмәс. Шуңа күрә кайчан менә шундый сүзләр әйтәбез: укытмагыз, нитмәгез, үзебез турында уйлыйк. Үзебезгә аннан укытмаса, үзебезгә дуа кылмаса, безнең исеменнән ашатмаса, безнең исеменнән садака бирмәсә, нишләрбез без анда? Үзебез генә барзакта. Шуңа күрә бу сүз хаксыз һәм әлбәттә укытырга кирәк. Көн сайын укыта аласың, көн сайын укыт. Юк икән, менә кайчан туганнарны җыя аласың, мәсәлән, кемдер әйтә, нәкъ 40-ында укытсаң ярыймы? Иртәрәк ярыймы? Кайчан менә ял көннәргә туры килә, кайчан туганнар килә ала. Әлбәттә, төгәл укытсаң ин хәерле, ләкин менә туганнар күбрәк җыелган көнне укытуда рөхсәт ителә. Ялмагыз, чакырыгыз, укытыгыз һәм иншаалла шушы әҗр саваплары безнең арвахлар, рух шәрифләренә барып җитсен, рухлары шат булсын. Чөнки безгә дә аннары укытмаска мөмкиннәр. Шуны онытмагыз. Әгәр ир белән хатын аерылышып официаль рәвештә, ләкин талак дип әйтмәгән булса, алар аерылган булып саналамы инде? Бу сорауны еш бирәләр, ни сәбәптән? Чөнки без күп ишетәбез. Әгәр дә мәсәлән әни үзе генә тәрбия бирә икән, анда хөкүмәттән ниндер түләүләр, нәрсәләр, ярдәмнәр, кияүдә булгач шул ярдәмнәр юк. Шуңа күрә кайберләр барыйк әле сөйләшеп, шушы нитик әле, без дә шушы субсидия нәрсәләрен алыйк әле дип, ул вакытта менә сакланырга кирәк. Чөнки әгәр дә ул менә шушы заявлениегә ират үзе кул куя икән, ул бер талак дип санала. Әгәр дә суд аша юк, мин нитмим, аерылмыйм, суд аша нитәләр икән, ул вакытта талак дип саналмый. Ләкин үз ихтияры белән заявлениясына кул куя икән, бер талак. Шуны сак булыгыз, чөнки 3 талак кына шушы 3тән берне кулың белән язган дип санала. Алла Тәгалә шулардан сакласын иде. Менә хәзрәт тиздән бөтен мөселман дөньясы Алла бирсә бит инде изге айга керәчәкме? Үзеңне ничек әзерләргә? Үзебезне тикшерик, үзебезне менә шушы әзерләп, чөнки Алла Тәгалә үтерегез дип әйтми. Ураза белән әгәр дә без үзебезне үтерәбез икән, бу зур гынах, без җәннәткә керә алмыйбыз. Шуңа күрә үзебезне әзерләп, икенчедән ният. Менә шундый әбиләребез итеп ураза тоталар. Менә шундый җегетләребез авыр ди, чөнки булдыра аламмы, юкмы монда шикләнә, шунда каты ният. Я Раббым, көч бир, уразаны тотам дип, әгәр дә шулай керсә, ул тота. Әгәр дә шикләнсә, ул тота алмый. Чөнки ул күбрәк ураза хәтта ашамау да түгел, ул күбрәк рухи менә стержень, рухи тәрбия, рухи көч. Менә шуны күбрәк шуларга игътибар итәргә кирәк. Ураза тотканда бер бәхәсле тема бар бит инде, ул эме, тешне чистартырга ярыймы, юкмы? Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям гомумән пәйгамбәрбез турында әйтәләр, менә ул үткәндә аның шундый тәмле ис булган. Ниткән һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям һәр вакыт шундый мисвак дип әйтелә, шундый тамыр, аны кесәдә йыртып тешләрне чистарта иде. Уразада да теш чистарта иде. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, аны чистартырга ярый, ләкин менә бу паста тәмен йотырга ярамый. Әгәр дә паста тәмен йотабыз икән, ураза бозыла. Тышкы кыяфәтне үзгәртү буенча ниндидер шул пластик операциялар безнең хәзер бик актуальләшеп китте бит, инде модага керде. Гомумән дин ягыннан ничек аңларга, ничек нәрсәне дөрес эшләргә, эшләмәскә икән? Гомумән шундый хадис бар, кая әйтелә, Аллаһ Тәгалә үзе матур һәм матурлыкны ярата. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрбер кешене матур итеп яраткан. Кайчан без үзебез көзгегә карап, монда нәрсәләр, шунда иребездән сорасак, иребез нәрсә ди? Син матур.
Шуңа күрә әгәр дә Алла сакласын, менә берәр кайгы булып, авариялар, нәрсәләр булып, берәр зыян килмәде икән, ул вакытта үзегезне тимәгез. Әгәр дә килде икән, үзегезне рәтләгез. Менә ул гомумән шушы пластика мәсьәләсендә. Безнең бик тиз ритмлы тормышыбызда 5 вакыт намаз дигән әйбер безнең күбебезнең нәкъ менә вакыт җитмәү, аннан соң укый башлагач кире кайтырга инде начар булыр, тагын да начаррак булыр дигән моментлар туктата һәм куркытып кала. Менә үзеңне ничек тынычландырырга һәм ничек менә аңлый башларга инде вакыты җиткән икән. Алланың рәхмәте белән менә без бит Митимир Шарипович салган мәктәптә утырабыз һәм ул яраткан макалә теләгән кеше юлын таба, теләмәгән кеше сәбәп таба. Менә шуны без аңларга тиешбез. Һәм бездә менә без бит шушы кызу темп белән яшәгәч, без бит күбрәк малны нитәргә, җыярга, балаларны укытырга, яхшырак җиргә бирергә, машинасын яхшырак алырга дип. Ләкин менә шушы малны бирүче кем? Алла. Һәм мин намазлыкка баскач, мин Алла алдында басам. Алладан сорыйм, Алла бирүче. Чөнки Алла бирмәсә, бөтен дөнья җыелып, бирим дип тырышса да булмый. Чөнки Алладан рөхсәте юк. Алладан ярдәме юк. Шуңа күрә менә намазны калдырып, дөньяны нитим әле булмый. Булмый. Чөнки пәйгамбәрбез дә әйтә, кем дөнья артыннан шаба, алардан дөнья качар ди. Кем дөньядан кача, дөнья аның артыннан килер ди. Менә зур-зур бай кешеләрендә карасаң, тыңласаң, алар нәкъ шушы сүзне әйтәләр бит. Әгәр дә ди, мин байлыгымнан садака бирмәсәм, Алла Тәала бирми. Туктый, бирми. Менә садакасын алар бит анда зур күләмдә биргәч, Алла Тәала тагын күбрәк бирә ди. Менә шул ук вакыт мәсьәләсендә дә шушы 5 минутын туктатып, мин Аллага багышладым икән, Алла Тәала бәрәкәтен бирер. Менә бәрәкәтсезлек без бит җитешмибез. Пробка эләгәбез, тагын нәрсәдер, вакыт җитми. Нәрсәдән чөнки без намазлыкка басмыйбыз. Намазлыкка баскач, 5 минуттан тапшыргач, Алла Тәала күбрәк бирә. Рәхмәт, бик файдалы сүзләр. Менә бер садака 1000 бәладән коткара диләр бит инде. Менә хәзер изге ай якынлаша. Миңа һәр вакыт теге гаит намазларын әни язып җибәрәсебез. Менә синең гаиләңдә кызым шуның хәтлек кеше бар. Син дә шуның хәтлек садака бирергә тиешсең. Шулай булырга тиеш дип. Менә изге айга кергәндә хәзер тагын бер искәртеп үтсәгез иде. Ниндер саннары да бар бит аның, әйме? Алар нәрсәдән чыгып билгеләнә? Гомумән кеше башыннан ул гаилә санына карапмы? Әзгенә безгә аңлатып үтсәгез иде шул моментларны. Ураза килү белән, бу саннар чыгу белән безнең муллаларны гаепли башлыйлар. Буларга тагын акча җитми, тагын акча җыялар, әмма гомумән бездә бит бар диния нәзарәтебез. Диния нәзарәттә бар казыйлар шурасы һәм галимнәр шурасы. Алар карыйлар, менә һәр бер кеше ураза ахырында гаит алдыннан мискин ятимнәргә булышырга тиеш. Мискин ятимнәр дә бәйрәм итсен. Һәм Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem әйтә иде, аны са белән, ягъни шундый үлчәү иде, безнеңчә 3 литрлы банка, шунда менә ашамлык. Әгәр дә моны без будай, арпалар белән санасак, ул 150 сум тәшкил итә, менә бу елга галимнәребез чыгарган. Әгәр дә мәсәлән без аны хөрмә белән, изюм белән санасак, ул кайдыр 1000 сумга тәшкил итә. Аны кая бирик, кемгә бирик, ничек микән, ризык белән бирсәң ярыймы? Әлбәттә ярый. Аның төп мәгънәсе һәм нияте мискиннәр дә бәйрәм итсен. Әлбәттә сез безгә мәчеткә китерәсез, шуны белән кытыласыз, без аннары шушы акчаны алабыз, мискиннәрне эзлибез. Кая бу арпаны алырга, кая будайны алырга, кая кемгә таратырга. Мәчет өчен әлбәттә ул әзгәнә мәшәкать. Шуңа күрә мин һәр вакыт җегетләргә, кызларга әйтәм, ин беренчедән менә сез гаиләгездә менә ничек әнигез әйтте, шу хатлы. Шул акчаны алып, берәр кибеткә керегез. Шушы кибеттә менә арпалар, нәрсәләр, шушы бер матур табын ясарлык җыегыз, алыгыз, һәм берәр мискингә аны илтеп бирегез, гаеткә хатлы, бәйрәмгә хатлы. Сорау бирәләр, хәзрәт, мискиннәрне каян күрдең? Пенсионер пенсия ала, эшкесе әзме күпме эшли, әзме күпме зарплатасы бар, ул теге эшә торган кеше турында әйтәсеңме? Нишләп мин аларга садака бирергә тиеш? Юк, алар турында әлбәттә әйтмибез, мин үзем дә шулай уйлый идем, мискиннәр юк дип. Ләкин бер көнне бер апа килә, бабайын җирләгән идек, һәм ул сәрләшеп, хәзрәт ди, минем 2 бүлмәле квартир, шуны алыштырып 1 бүлмәле квартирга телим ди, шунда торырга.
Өзімше ақыллы кіші деп санап, онырғану күтманда бейрелер, ол ақша юққа шыға, инфляция басы деп, ол жылап менден сөз ала, балаларыма ғана әйтмәді. Бабай исен шағында бабайдың пенсия кетейді ашарға, һәм даруға. Менің пенсия дей, шошы квартплатыларын төлерге. Ха бабай yok. Hazır baba yok diye bir pensiya aşarığa da, daruğa da, kvartplatıga жетмей. Şunda kvartplatını əzəyitib bulmazmı deyip şunlardan deyip. Şuna göre miskinlerde öyle koylardan, Afrikalardan izləməyiz. Mine tuğanlar var. Elbette bir tuğan sadakanı bit eti enige birge yaramışın ki biz eti enini qararga tiyiş. Bağlarga, anıqlarga da yaramışın ki biz bulayda onların qararga tiyiş. Mine bir tuğan, iki tuğan, apalar, onlarga ihtibar etiniz. Eğer de üzerine kaldı iken pensiyası köpme. Neçə kvadrat siz bit ana sadağaş ol bit çığa. Görəsiz əyi. Ol əlbəttə ol bizə ufta deyib əйтмей. Lakin ol bəlkə indi bir yıl itni daşamağandır. Əli tiyinləb jiyayla bizə bölək vergəndir. Nitkəndir, lakin özü miskin halında. Şuna görə mənə şunu alıb şuşu tuğanınızğa kiləşək beyləmlər bilən mənə sizə köştənəş deyib mənə şuşularını alarğa birsək bəlkə köbərək xeyirlərək də bular. Bizə məşidlərə də jengillərək bular. Mənə şunday kişini tapmasanız, bizə ihtibar etsəniz, bizə şaltıratsanız, biz sizə adreslərini verib, şuşu miskinlər anda tıra deyib, şuşularga tapşırıb bular. Şuna görə mənə bu san anı məşidlər uylab шығармай, mollalar uylab шығармай, Rasulimiz vaxtında mənə şuşu rizq, miskin yetimlərə alır, beyrəm etsin, gayet beyrəm etsinlər deyib, şularga tapşırırlar. Şunda sırau шыға Hazret, min qartaydım mesela, orazanı tutalmayım. Tabip mene tutmasqa koştu, nişlerge. Mesela bir qart kişi ol bit tutalmayındı. Xəli bitənitə, yaşları orasında da şunda şirli kişilər var. Nişlərge, o vaxtda Rasulimiz eytə aşatığız deyim. Məşidlərdə iftar aşları uza. Mesela bizdə qaylə məşidində də iftar aşlarını uzdurabız. Şunda birib, min aşatayım əhlə deyib, mənə ol hər bir künge bir kişini aşatasaq ikən, şunu bilən oraza qaplana. Əgər də şirli orazanı tuta almaytırğan kişilər bolsa, ol fidiyə deyib eytilə. Mənə şularını qarıq, nitik, əgər də sıravlar qala ikən uyalmağız, məşidlərə barsınlar, sırasınlar, həzrətlər bilən aralaşsınlar, telefonlarını alıb şunda bilişsinlər, nindi şik, nindi sırav, nindi nərsə hər vaxt uyalmışa sıravlarını versinlər. Demək, buna biz uraza vaxtında ağız açtırabız ikən, bizning nindidir günlərimiz qafu etilərgə mümkün. Şulay mı indi? Kişi salına qarab, nitilər. Bek zor rəhmət Hazret. İnşallah birgə orazanı tutarğa nasib etsən, həm Allah Teala bilməyən günahlarımızı qafu etib, qayıtqa kelgəndə günahsız kelirgə nasib etsən, Allah bərəkət oruçlarını versən, sizə Allah rəhmətlər. Hazret, bu tapşırığa kelüge rizalığınızı vergəniniz üçün sizə zor rəhmətlərimizni aytıb, bugünkü tapşırığını yumğaqlıyıq. Siz Яңа Ғасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Бүгенгә безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашып тора. Бер атнадан ТНВда кабат күрешербез. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.